Жаңартылған юлдан хәрәкәт ачык. Һәр барчабызга хәерле имин юл. Bir тимәгә басу белән өр яңа асфальт юлдан әләмнәр җилфердәтеп КамАЗлар колоннасы кузгала. Яңа участоктан йөк машиналары үзенең символик мәгънәсе бар. Юл салганда тизлек, иминлек һәм авырлык барысы да исәпкә алып эшләнгән. Ачылыш тантанасында Россия премьер-министры урынбасары Марат Хөснүллин һәм президент Рөстәм Миңнеханов катнашты. Юлчылар көне алдыннан шундый объектлар тапшыру бик күркәм күренеш. Когда-то аэропорт Казани перевозил меньше миллиона пассажиров. Кайчандыр Казан аэропортыннан елына 1 миллионга якын пассажир файдалана иде. Ә узган ел бу сан 3 миллион 800 меңгә җиткән. Быел да әлеге күрсәткеч шул дәрәҗәдә. Шуңа күрә киң юллардан башка аэропортта уңай мөмкинлекләр була алмый. Исәнмесез, хәерле көннәр барыгызга да, хөрмәтле юл төзүчеләр. Я хочу поблагодарить руководство страны, нашего президента Владимира Владимировича. Никогда в Татарстане и в стране столько дорог не строилось. И М-12, и М-7, и Шали-Бавлы, частно-государственное партнерство. Бүген Самар өлкәсендә дә юл ачылу тантанасы. Губернатор видео элемтәш татарча сәламнәр җиткерде. Алар тар юл участогын киңәйтеп, объектны 1 елга алдан кулланышка тапшырган. Казанда бүген икеләтә бәйрәм. Салават күпер микрорайонында да киң юл ачылды. Моңарчы балаларны мәктәпкә соңга калмыйча илтү өчен иртәнге сәгать 5-тә торганнар. Хәзер юл киң булгач, бөке дә юк, автобус тукталышлары да яңа. Эта дорога была запроектирована. Бу участок район карамагындагы юл буларак проектланды. Ул 4 полосалы. Юл читендә иминлек максатыннан киртәләр коелды. Әйләнә тирәдәгеләрне машина тавышыннан саклый торган экраннар урнаштырылды. Аэропортка илтүче 6 чакрымнан артык бу участокны планга караганда 1 ел алдан кулланышка тапшырдылар. Һәр юнәлешкә икешәр полоса, ул барлык таләпләр буенча сыйфатлы итеп эшләнгән. Минем өчен бу бик дулкынландыргыч көн. Ни өчен? Чөнки бу бик зур объект, бик авыр объект. Юл төзелешендә мастер булып эшләүче Айнур Вәлиев өчен бу беренче объект. Ул әлеге участокны проектлауда катнашкан. Яшь белгеч диплом алып эшкә урнашкан гына. Минем өчен бу беренче эшем була. Монда мин 1 ел эшлим. Минем өчен бу бик зур опыт. Интенсивно шуның өчен рассчитан бит инде, чтобы ул менә шундый зур нагрузкаларга выдерживал. Менә бу иминлек таләбенең бер мисалы. Каршы як полосаны бөлеп металл кыймалар куелган. Һава аланы каршында машиналар тоткарлыксыз борылып китсен өчен юл өстендә эстакада төзелгән. Бу бик үзенчәлекле корылма ди юлчылар. Основная часть разворотной подковы состоит из металлоконструкций. Юл өстеннән әйләнеп үтә торган борылыш участогы тимер җайланмадан эшләнде. Аны Яшелүзән шәһәренең Горький исемендәге заводында ясадылар һәм шунда ук җыйдылар да. Аэропорттан Казанга килә торган киң юлда 6 корылмада төзегәннәр. Шуларның берсе менә бу җәяүлеләр кичүе. Хәзер моннан икенче якка чыга торган кешеләр светофорның кызыл янганын көтеп тормый. Менә шу кичү аша икенче якка чыгып китәләр. Иминлек мәсьәләсе югары дәрәҗәдә каралган. Ә менә бу якта тагын бер юл кичүе. Монысы авыл хуҗалыгында эшләүче авыр техникалар өчен. Алар хәзер мондагы төп юлга чыгып, транспорт хәрәкәтен тоткарлап, асфальтны ватып йөрмәй, җир астындагы кичү аша икенче якка чыгып китәләр. Юл салучыларның алга табада максаты зурдан ил күләм проектларны тормышка ашырып, шәһәрләрдәге юлларның 85%-ын яңартасы бар. То пандемия нам работать не дает, то санкции. Һәр чак эштә ниндидер каршылыклар очрап тора. Я пандемия, я санкцияләр, я булмаса тышкы басым. Ләкин бернигә дә карамастан, без планлаштырылган эшләрне вакытыннан алда башкарып чыгабыз. Все равно строим с опережением. Казанда төзүсе юллар күп әле. Залесный бистәсе аша М7 трассасына чыга торган юл салырга һәм Осиново-Залесный урамнары киселешендә 2 катлы юл чишелеше төзү планлаштырыла. Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.